Сәлам кызлар, егетләр, абзый апалар, Азатлык радиосында кызган таба яшьләр тапшыру һәм бүгенге кунагыбыз Ранил Нуриев, яңа чыккан яшь башкаручы. Без аның турында бик аз беләбез әле, ләкин инде матбугатта һәм инде телевизорларда аның турында хәбәрләр, аның клиплары әйләнә. Шушы көннәрдә интернетта кызыклы мәгълүмат ишеткән идем, күргән идем. Син Собчак белән телевидение алып баручысы һәм билгеле яшь шәхес Собчак белән күрешергә тиешсең дип, ул җыен идеме, инде ябык, инде чара идеме, ул нәрсә иде ул? Хәерле көн дип башта әйтәсе килә бөтен тыңлаучыларга, караучыларга. Чыннан да дуслар менә бер көннәрдән бер көн минем клипымны күрсәттеләр Ксениягә һәм ул шуны карап әйтте, апкелик чакыраманың үземнең ябык вечеринкама кил дип, һәм шуннан соң без дуслар белән җыелышып бардык. Менә шунда ябык кичәдә ял иттек. Бу кайсы шәһәрдә булды? Мәскәүдә. Мәскәүдә булды. Мәскәүдә, юк. Нинди, менә син үзең теләгән идеңме Ксения Собчак белән очрашырга һәм аннан сезгә менә сез бит инде яшь шәхесләр экранда күренәсез, алырлык, тәҗрибә алырлык әйберләр күпме аннан? Дөресен әйткәндә, теге үле битеп, аны күрәсе килә дип бармадым. Дуслар чакырдылар, кызыксынып, чөнки ул ябык кичәдә бик күп танылган кешеләр бар иде. Мәскәүдә танылган кешеләр. Дөресен әйткәндә, менә теге тыгыз әңгәмә булмады. Булай очрашып, сәлам шулай гына. Ләкин клибыңны күргән инде ул. Күргән. Ошаткан. Әйе. Һәм Бар бер нәрсә аңламаган, клипта нәрсә турында, теге тәрҗемә иткәч, әлбәттә аңлагандыр инде. Но аңламаган клип минең эчтәлеген, җырның эчтәлеген, булай клип үзе шаган, кызык дигән. Һәм инде син әле сөйләшә башлаганча әйткән, клипны Мәскәүдә тагын башка күңелләшү үзәкләрендә, ресторандамы күрсәтәләр дип. Дусларым шул рестораннарында әйләндерәләр инде шул телевизордан. Кемнең үзенең фирмасы, теге мәсәлән, клиникалары бар, шунда телевизорларда ял бүлмәләрендә әйләндерәләр. Шулай. Менә Ранил, чыннан да ничек син татар эстрадасына аяк атларга булдың? Чөнки без сине белмәдек, ишетмәдек, күрмәдек дигән кебек, кинәт кенә менә клип ясап, җырлар яздырып, хәзер инде актив рәвештә иҗат итәсең. Дөресен әйткәндә, кичкенәдән бирле җырлыйм, мәктәптә җырладым, шул институтта укыганда җырладым. Һәм инде менә институтны бетергәч, көннәрдән бер көндә мин татар эстрадасына чыгарга булдым. Менә кыскача барып биографияңны беләсе килә. Син кая тудың, кая укыдың һәм кем булып эшлисең? Тудым мин Казанда, Казан егете. Татар егете. Әтием Этнәдән, әнием Балтач якларыннан. Укыдым 153-нче татар гимназиясендә. Шуннан соң киттем. Уку биткәндә шалтыратканнар миңа өйгә, ничек була, университет культуры безнең. Мәдәният һәм сәнгать. Университетыннан шымалайны укырга бирегез безгә бәниләргә. Һәм кич белән эштән өйгә кайткач, әти миңа әйтте, кисәтеп куйды. Бернинди андый университетка укырга керү юк. Барасың менә юрист булып, мәсәлән, юристлыкка укырга, анда финансистка. Әтиң үзе шундый һөнәр кешесеме әллә? Юк. Ни өчен аның менә шундый позиция алгандыр, анысын белмим. Шу әйтеп, мин Казан юридик институтына укырга кердем. Бу КГУмы, кайсы аерыммы? Бу Ички эшләр министры Мәскәүнең институты. Һәм шуннан соң укып бетергәч менә җырлыйбыз. Менә ничек татарча яхшы сөйләшәсең? Чөнки гадәттә Казанда, субханалла, без инде хәзер синең беренче әңгәмәңне күзәтәбез. ТНТ каналында күзәттек. Хәзер менә безнең белән сөйләшәсең, яхшы сөйләшәсең. Һәрхәлдә Казан яшьләре өчен үрнәк. Белмим, менә шулай сөйләшәм инде. Дусларың белән дә, танышларың белән дә шулай сөйләшәсең. Дуслар белән гомумән урысча гына сөйләшәм. Өйдә әти-әниләр белән татарча сөйләшәбез, шуның аркасында инде белмим. Башка телләр беләсең? Инглиз телен бераз генә беләм. Менә Алла бирсә, кыш көне шул телне арттырырмын дип уйлыйм. Чөнки бик күп сәяхәт итә башладым соңгы вакытта, һәм ул тел бик кирәк. Кайларда булдың әле? Быел Германия, Испания шулай калдым. Эш буенча мәле чыннан да ял итәргәме? Ял итәргә. Менә Ранил, татар эстрадасын син күзәтә идеңме моңа кадәр? Һәм анда нәрсә җитмәй дип уйлыйдың? Һәм нәрсә бирергә теләдең? Әлбәттә күзәтәм инде. Ничек инде үзеңнең милләтең, шу үзеңнең халкыңның
мәдәниятен күзәтмичә булмый дип уйлыйм, чөнки үзем дә шул өлкәдә мин эш алып бардым бит инде кичкәдән бирле. Мәктәпләрдә, шул районный конкурсларда, республиканский конкурсларда нитеп Халык җырларын башкара идең мәллә инде Салаватмы, Менә Айдармы? хәтерлим, мин яратам син Татарстан җыры белән мин бөтен җирдә җырлап йөрим. Һәрхәлдә бит син Рәшит Вахапов фестивале лауреатлары кебек анда гармон белән сузып җырлап килеп кермәдең. Бер тапкыр җырладым, кичкенә ук вакытта хәтерлим, Сандугач кебек күңелгә гармонга җырлаган. Хәтерлим. Болай менә шул ягыдыр инде, шул европейский. Сиңа ритмлы көйләр шул инде әлегә. Или төрлечәме, әллә төрлечәме? Төрлечә. Әкрен тыйнап көйләр шул, ритмлар да шул. Ничә яшь сиңа хәзер? Ничә бирәсез? 25? 25 түгел. Ничә? 26. Хоббиларың бармы? Хоббиларым бар. Бар әлбәттә. Менә клипта синең атнага беренче көн әлбәттә мин шул график буенча спортзалга. Менә шуны сорамакчы идем әйттең. Спортзалга йөрүендә үзем генә теге теләп, кай вакытта теләгемдә юк. Спортзалга барга теге арып, я кичтән арып, я теге дуслар белән утырганнан соң иртәлән торып бара кирәк бит. Но аның өчен минем тренерым бар. Мине торгызып, күтәреп, шалтыратып, все тренировка киләсен дип, менә Аллаһка шөкер. Тагын бик кызыксынам мин ишки конный спорт ишки. Ат спорты. Менә шуның белән атта йөргә яратам, ат атларны яратам. Бетте, кай вакытта көйләр язганым шунда шигырьләр. Үзең? Тик әлегә ни бер генә кием чыкты. Эстрадда бер генә җырым бар әле. Тик ялгыш дигән. Үзеңнеке. Менә клиптан карагач, кайбер тыңлаучыларның, караучыларның шундый фикер туды. Бу бай малайдар инде дип. Һәм бу сүзгә син нәрсә диярсең? Һәм шунда әти-әни байлыгын һәм әти-әни мөмкинлекләрен кулланасың үзеңнең менә шушы иҗатыңда иҗаттан эшләргә кирәк, анда материал ярдәм кирәк һәм син әти-әнинең мөмкинлеген кулланасың. Дөресен генә әйткәндә, бу абсолютно дөрес сүз түгел. Теге мин үлеп бетеп бай малай дигән сүзне мин берничек үземә китерә алмадым дим. Андый вариантны. Әти-әнием Аллаһка шөкер теге Булышалармы сиңа? Булышалар Рухи яктанмы яки материаль яктан? Рухи яктан. Син бу иҗат өчен үзең башкарасың. Иҗат ягыннан килгәндә әти-әниемнең катышы юк. Но алар сөенәмсең? Әлбәттә сөенәм. Тыңлап карыймы? Улым булдырасың дип әйтәме? Әлбәттә. Нинди берәр җыр теге заказ биреп сатуга берәр җаваз икән, әлбәттә мин башта әниләремә күрсәтәм. Әгәр аларга шу икән, мин апайыма иң беренче күрсәтәм, конечно, минем апайым шундый. Менә аларның ризалыгы аларга ошый икән, эш халыкка ошый дип уйлыйм инде. Менә хәзер шундыйрак ничектер гомум сорау инде ул, менә татар эстрадасының киләчәге бармы дип сорыйлар. Менә хәзер татар эстрадасын кулланалармы, тыңлыйлармы син барган урыннарда, спортзалларда, ял урыннарында? Спортзалларда дөресен әйткәндә әйләндермиләр залларда татар җырларын. Менә бит синекен әйләндереп була, һәрхәлдә ремиксны әйләндереп була. Син минем янымдамы әле синең җырың? Син минем янымданы беренче тапкыр күрдем әйләндергәннәр, ләкин клипны гына анда тавышы юк иде. Җырның тавышы юк. Ләкин менә спортзалларга киләсен, теге раздевалкаларда индеме, кешеләр теге шкафчыкларында калдыра өчен телефоннарны, менә күбесендә татар җыр яңгырый. Күбесендә, әлбәттә күбесендә. Бик менә шуңа мин ничектер аптырап калдым. Берничә тапкыр инде беренче көн рәттән мин шуны ишеткән бар. Теге кешеләр калдыра шкафчыкларда телефоннарны һәм тегеләр шалтыратар татарча көйләр уйный. Әлбәттә Мәскәүдә, менә Мәскәүдә минем бик күп дусларым бар. Алар бик теге инде алар скорее всего дип әйтим инде. Мин җырлый башлаганнан соң кызыксына башлаганнардыр инде татар җырлары белән. Менә Мәскәүдәге рус дусларым. Чит илгә барганда да бар иде берничә кешеләр шул теге татар көйләрен тыңлый торган.
Ранил, әміне әйтелер бит, татар эстрадасында былай да жырчылар көбейне, ник чыгалар булар, бу гөмбәләр кебек дип бер фикер бар. Димәк, иҗат иткән кешегә мәйдан ачык. Һәр кешенең үз фикере дип әйтәсем килә. Әгәр тыңлыйсың килмикән тыңлама. Минем өчен юк, бернинди өлкәдә дә ниләр юк, шикләр юк. Әйе, нәкъ шуны Бернинди өлкәдә юк. Син буласың килә икән, мәсәлән, бизнесмен, анда бит юк, мәсәлән, бизнесменнар күп, син чыкма дигән сүз. Шулай ук татар эстрада шундый ук хәл. Һәр кеше үзенең иҗат җимешен халыкка әгәр дә теле икән җиткезә ала.